Кар чистартылган, юл билгеләре куелган. Хәзер коткаручылар бозның калынлыгын тикшерә. Кичүне ашарга ярыймы, юкмы, алар хәл итәчәк. На данном участке 35 сантиметров чистого льда. Боз калынлыгы 20 сантиметрдан да ким булмаска тиеш. Димәк, җитәрлек. Идел буйлап машиналар хәрәкәтен башларга ярый. Аракчина югары Ослан боз кичүе тәүлек буе эшләячәк. Движение у нас Ике ярдан да хәрәкәт бер яклы. 3,5 тоннага кадәр булган машиналарга йөрергә рөхсәт. Юнәлеш буенча таякчыклар куелган, аларга махсус яктырткычлар беркетелде. Көндез дә төнлә дә юл яхшы күренә. Әлеге боз кичүе республикада иң зурысыннан санала. Көненә аның буенча 1000 ярымнан артык машина узар дип планлаштырыла. Җәяүлеләр өчен аерым юллар булдырганнар. Иделнең матурлыгына да сокланырга мөмкин. Иң мөһиме салкыннардан курыкмаска. Бу көннәрдә Шулман елгасындагы боз калынлыгын да тикшерделәр. Монда боз кичүе Соколка һәм Яңа Кама аръягы авылларын тоташтыра. Боз кичүләре машина йөртүчеләр өчен чын яңа ел бүләге, вакыт та, акча да янга кала. Әмма бозда куркынычсызлык кагыйдәләрен дә онытырга ярамый дип кисәтә коткаручылар. въезд на ледовую переправу, естественно. Боз кичүендә машина тизлеге сәгатенә 20 километрдан артмаска тиеш. Саклык кайышларын ычкындырырга, ишекләрне бикләмәскә кирәк. Туктарга, узышырга ярамый. Гомумән алганда, быел Татарстанда 4 боз кичүе эшләячәк: Яшелүзән, Мамадыш, Югары Ослан һәм Түбән Кама районнарында. Боз юллары аша никадәр озак йөрергә ярар, һава шартларыннан торачак. Узган кыш җылы булу сәбәпле 3 көн атна эшләгәннәр. Инспекторлар боз калынлыгын атна саен тикшереп торачак. Көннәр җылытып җибәрмәсә, кичүләр аша март аена кадәр йөрергә ярый. Илгиз Шәкүров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.